узган шимбәдә агросәнәгать паркы территориясендә бәйрәм ярминкәсе узды. Анда киң ассортиментта фермерлар авыл халкы җитештергән продукция сатып алу мөмкинлеге, шулай ук ял итеп күңел ачарга уралашырга да мөмкин булды. Район мәдәният хезмәткәрләре көчле концерт программасы оештырылды. Агросәнәгать паркына Яңаспас, Поручик, Поповка, Сәүәләй, Сармашбаш җирлектәре шәхси ярдәмче хуҗалыклар үз продукцияләре белән палаткаларын куйды. Авыл халкы самавырлы табыннар киләде, сатып алучыларны кайнар чәй белән сыйлады. Ярминкәгә туңгыз ите алып килдек, аңа ихтыяҗ бар. Кайчакта хәтта җитмәй, юнбәйдән сатабыз ди Светлана Ионова. Шәһәр халкы агросәнәгать паркы һәм җирле җитештерүчеләрдән сыйфатлы продукция, яшелчәләр, үсентеләр, шикәр комы алды. Капуста и лук выращены здесь, в Заинском районе. Иске Тәкмәк авылы басуларында үскән кәбестә һәм суган тәкъдим итәбез. Кәбестәбез тыгыз, суганыбыз ачы ди Ольга Шайгарданова. Моннан тыш ярминкәгә килергә теләүчеләр өчен автобуста бушлай йөрү оештырылды. Пассажирларны утырту һәм төшерү пунктлары 35-нче пистә, Зәйк кунакханәсе һәм Яңа шәһәр тукталышы булды. Ярминкәдә продукция сыйфаты һәм бәясен район башлыгы Разиф Кәримов шәхсән үзе тикшерде. Количество приглашенных. Көн яңгырлы булуга карамастан, биредә сатып алучылар күп. Продукцияләргә бәяне Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы билгеләде, һәм biz шуның нигезендә бәяләрне көйлибез. Узган ел ярминкәләр шәһәр үзәгендә уза иде. Анда реконструкция эшләре бару сәбәпле ярминкәләр биредә уза. Реконструкция эшләре беткәч, ярминкә үзәктә оештырылачак ди Разиф Кәримов. Ярминкә кунаклары битлек режимын һәм социаль дистанцияны үтәде. Разиф Кәримов, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.